Шәһәр әле уянып кына килә, ә дезинфекторлар инде эштә. Язның эссе көннәре талпаннарның артуына китергән. Шуңа да Казанның барлык парк һәм скверларында урман бетен агулыйлар. Действие препарата сохраняется. Без сиптергән препараттан соң ай ярым дәвамында талпаннар чыкмый тора. Ул кеше сәламәтлеге өчен куркыныч түгел, әйләнә-тирә мөхиткә дә зыяны юк. Яз башыннан Татарстанда 2000-гә якын кешене талпан тешләгән. Иң күп зыян күрүчеләр Казан, Ярчалы һәм Әлмәттә 40% очракта талпаннар кешеләрне бакчаларда тешли. Талпанны һәр җирдә ияртергә мөмкин. Аларны агачтан сикерә дип уйлау ялгыш фикер. Урман битләре чирәм арасында яши. Шуңа күрә табигать кочагында ачык төстәге ябык кием кияргә киңәш итәләр. Бу талпан ташланган очракта аны күрергә мөмкинлек бирәчәк. Рәзилә Гайнетдинова да зыян күрүчеләр рәтендә. Дуслары белән табигатьтә ял иткәннең икенче көнендә ул аягында талпан таба. Урман бетенең аңа инде икенче тапкыр һөҗүм итүе. Мин инде нәрсә эшләргә белмәдем. Әйттем Дәнигә, Дәни әйтә, ярар әйдә Рәзилә, паникага җитмә, үзебез алабыз диде. Әмма талпаннарны үзеңә тартып алырга ярамый ди белгечләр. В случае присасывания клеща. Талпан тешләгән очракта мөмкин кадәр тизрәк табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Травмпунктка һәм сырхауханәгә барыгыз. Сезнең тәнегезгә кергән урман бетен тикшергә җибәргә тиешләр. Талпан тешләсә кешегә энцефалит яки талпан боррелиозы ягарга мөмкин. Иң ышанычлы саклану ысулы прививка ди табиблар. Аны 3 елга бер тапкыр ясыйлар. Җәй җиткәнче эшләтүең яхшырак. Если планируется выезд куда-то на природу, Әгәр табигатькә чыгарга уйласагыз, күп вакытыгыз бакчада үтсә, талпанга каршы прививка ясату яхшы була. Бу профилактика өчен эшләнә. Прививканы сырхауханәләрдә кута торга мөмкин. Талпаннарга кагылышлы барлык сорауларны Роспотребнадзорның кайнар линия телефоны аша бирергә мөмкин. Номеры экранда. Илгиз Шәкүров, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.